Икенче өлеше. Кешегә нәрсәдән эләгергә мөмкин йорт хайваннарыннан? Беренчедән мин кисәтерим хатын-кызларны кемнәр бауыр белән, үпкәләр белән, суелган малның үпкәләре, бауырлары белән эшләгән кешеләрне. Ливер инде, әйе. Потому что эхинококоз дигән паразитарный чир бар. Ул общий чир для животных и людей. Когда как медицина, например, кешеләрне генә лечить итә. А ветеринария безгә укыганда әйтәләр. Медицина лечит человека, а ветеринария лечит человечество. То есть вот эти вот белые пятна на печени животных, это есть эхинокок. Если бы женщина не дочистила, либо не доварила, не дожарила, ол кішіне кіргәштен анда үсә башлый, өзіне орын тауып бауырға отырады и начинает потихоньку пожирать печень, правильно? Ансы шулай, әлі аның бірінші шушы бауырларны хатын-кыз копшырга тиеш, прощупывать итәргә тиеш, и анда уплотнениялар булганда, или шушындай жидкость белән тулган шарларны, пузырьларны, алар ерактан гына кисеп алып түгәрәкләп, аларны уничтожать итәргә кирәк. Аны уничтожать эткә псигә бирергә түгел, иначе алар заражается. Шушы капсулалар эчендә именно эхинококозный паразитның күкәйләре, личинкалары яшәп ята шунда хәтер. И кискәндә шушы ярылып китсә, шушы пузырь битенә шәшери, кулына шәшери, и шушында үзедә чирләп китә. И заражение беренче юлы. Икенчесе, печень кайберләре бар кешеләр печеньне в крови яратучылар, пешеп бетмәгән, чиле пешле киенә. Аны ни в коем случае алай шарга ярамый. Иначе шушы паразитларның күкәйләре, по крайней мере, не сварились, и они агрессивны будут, то есть заразны будут. Кеше, мин беләм, даже оказывается, шушы пузырьлар поражает я үпкәне, я бауырны, до такой степени, до 100% поражает итәм, кешене үлемгә алып бара ул. Әгәр вакытында табып, аны удалять итмәсәләр ул пузырьлар. Хирургическим путем. Хирургическим путем, дары белән генә ул чыкмый. Медикаментозно невозможно. Рахмат, бу давай икенче өлешне шунда бетерик.